Даладан тавыш килә. Бабаларыбызның тавышы. Алар белән элемтә корырга телисезме? Төрки мобиль кушымтасына хош келдегез. 200 төп сүз. 28 хәзерге һәм 2 тарихи төрки тел бер кушымтада. Һәр сүзнең бөтен телләрдәге тиңдәшен бер басуда, бер карауда күрә аласыз. Төрки мотивлардан илһам алган рәсемнәр белән сүзләр дөньясындагы сәфәрегез тагы да күңеллерәк үтәр. Төрки кушымтасын сез үзегезгә шәхси рәвештә көйли аласыз. Тел төркемнәренең тәртибен теләгәнчә үзгәртегез. Кайсысы беренче килсен, кайсысы соңрак, барысы да сезнең кулда. Теләгән вакытта тел төркемнәрен экранга бер тию белән яшерә аласыз. Бары тик берничә тел белән генә эш итәргә теләсәгез, көйләүләрдә башка телләрне сүндереп, кирәген генә калдыра аласыз. Эзләү стандарт буларак сайланган телдә башкарыла. Әмма кирәк дип тапсагыз, көйләүләрдә махсус режимны кабызып, бөтен телләрдә бер юлы да эзли аласыз. Һәм сүз янындагы байраклар бу сүзнең кайсы телләрдә булганын шунда ук күрсәтер. Һәр телгә хас булган үзенчәлекле символларны кертер өчен кушымтадагы махсус теймәсәрне куллана аласыз. Әгәр дә инде көйләүләрдәге акыллы эзләү режимын кабызсагыз, эшегез тагы да җиңеләер. Үзенчәлекле хәрефләр урынына аларга охшаш хәрефләрне стандарт теймәсәрегездән кертеп, эзләүне башкара аласыз. Сүзләрнең уртасындагы яки ахырындагы хәрефләр буенча эзләргә теләсәгез, акыллы билгеләрне куллана аласыз. Сорау билгесе бер хәрефне алыштыра. Йолдыз билгесе исә бердән күбрәк хәреф урынына кулланыла. Төрки кушымтасын хәзер үк йөкләп алыгыз.